Сәлем дуслар, хатırlasanız узган чыгарылышта biz Камы елга авылындагы каз өмәсе хакында сөйләгән идек. Бу тапшыруда да әлеге теманы дәвам итәрбез һәм без башлыйбыз. Хәзер инде без менә казның эш башын алачакбыз. Аннан соң каз тәбикмәге пешерәчәкбез һәм инде әлбәттә казларны шишмәгә алып барып юачакбыз. Киттек. Иң увлекательный һәм иң кызык эшләрне минем дә күрәсем килә. Казның эш башын алуына мине өйрәтәсезме? Өйрәтәм, әлбәттә ки. Менә кызлар мине каярда күреп алганнардыр. Кулың бәләкәй, маялы әле син дип миңа маялы эшен. Димәк, казны эшкәрткәндә кулның бәләкәй булуы да кирәк. Чөнки менә мондан арт юлларын иткәндә бәләкәй ярыгы бәләкәйрәк булса, матуррак була бит инде ул менә шушыннан кискәндә бит инде. Biz хәзер Гөлсә апа миңа казны ничек эшен алырга өйрәтәчәк, аннан соң мин үзем мөстәкыйль рәвештә аны эшләячәкмен. Эшләгәндә менә башта муенын бит инде юллыйбыз. Менә бу инде эш башлары тигезрәк шомарак чыксын өчен менә шунда бер чәге кебек әйберсе бар, бугазы. Аны рәтләп башта. Димәк, башта бугазыннан тотынабыз. Шунысын да әйтеп китим, без каз дибез, мин үзем казның эш башын яратам, аңардан бик тәмле иттереп ялгышмасам, каз бәлеше пешерәләр, шулай бит? Әйе, каз бәлеше пешерәләр. Майын инде коймакларга тоталар. Әйбәт тукланган казның майы 750 граммнар тирәсе булырга тиеш. Ишеттегезме, 750 грамм май чыга бер каздан. Каз майын нәрсә эшләтәләр? Каз майын бәлешкә тоталар. Бигрәк тә инде каз май коймакларын майлаганда кирәк була ул. Аннан соң буткалар пешергәндә дә бик тәмле була ул. Буткаларга салсаң да була. Аның холестерины әз диләр. Менә казның майында холестерин әз, белеп торыгыз. Мин шунысын да әйтә алам, казны эшегән вакытта каз майы ярдәмгә килә һәм шулай ук каз майы бик күп кенә ширләргә дә дәва булып тора ул. Әйе, шишләргә, менә шуаннар чыкканда япсаң, аяклар сызлаганда да япсаң, бик матур. Аны косметикада да кулланалар. Менә шулай җәмәгать каз хәтта хатын-кызларны матурларга да ярдәм итә. Майын миңа аралап бирде. Гөлсә апа, мин хәзер эш башларын үзем, минем кул тоже бәләкәй, кстати, нормальный маникюрым тоже әллә ни куркыныч түгел. Мин хәзер үзем самостоятельно, мустакил рәвештә казның эшен аралап караячакмын. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Йөрәгем таптым. Йөрәге менә шушының катылы белән казның. Айда бугаз чыга, бугаз. Монда инде безне көтүп тормаганнар, бәлешне кызлар салганнар. Бәлешне ялгышмасам казның эш бүкәтәләреннән һәм эш башларыннан. Монда мин чөтү күрмим, конечно, минем ярата торган тәпи белән муенны, бармы ул? Бар, төпкә салып калдым. Тәпи белән муен төпкә салынган. Ничә сәгатьтән бәлеш әзер була? Бәлеш ашыйсы килә? Сәгать ярымнан бәлешебез әзер була. Без бәлеш ашамыйча китмибез, җәмәгать. Сәгать ярымнан бу бәлеш әзер була. Каз бәлешенә инде традиция буенча камырына нәрсәләр салдың? Бәлешнең камырына мин бик нитәм, үземнең рецепт бар. 50-гә 50 су, сыйык май, тоз. Әзрәк, нирәк, катырак булырга тиеш инде, пешкәч ул таралып китә торган. Менә шулай җәмәгать. Рецептын аңладыгыз. Менә шушындый камыр ясала безнең каз бәлешенә. Безнең пробка әзер, без аны хәзер бәлешкә куябыз. Каз ясының төп билгесе булып шушы каз майыннан ризыклар әзерләүдә тора. Менә без хәзер бәлешне инде мишкә озаттык. Хәзер без каз майыннан тәбикмәк пешерәчәкбез. Һәм аның серләре белән безгә Рәсүл апа сөйләп бирәчәк. Менә тәбикмәккә димәк сөт кирәк. Менә мин аны белмидем. Без тәбикмәккә кефир ашаган сөт сала торган идек. Хәзер туз салабыз. Туз шиметеп кенә. Тәбикмәккә шүпрә салынырга тиеш ди Рәсүл апа. Әз генә күп түгел, ярты бал калагы. Менә булай җитәме? Җитте.
Şimdi elbette ona ebetlep tuğularga gerek. Bizning bilen xomir azir, 4 saat vaqt tutdi. Ha, Roza apa bizning tebikmek pişirişi bular bugün. Qoz mayından, anın bütün siri, bütün temeli şundan. Qoz mayın erittik. Qoz mayın eritirge gerek. Oldan, hazır biz başlayız. Hazır bismillahını aytib. Bismillahirrahmanirrahim. Temli olsun kıymaklarımız. Qoz qanadı, qoz bular, bir qanadı, qoz bular. Yüzüp turalmadım, aşap qarayım üzümün pişirgen ıqımaklarını. Qoz mayından, diyetisçi dediler. Biz hazır qoz bulasının en matur mezgillerin kırıp gidecek biz şişme boyuna düşüp qozlarını yuvaşaqız. Ben de bir 50 yılada qotnaşam, hem bik tilep. Sandığa şümeytip sayra siyen yarım paylarda. Sandığa şümeytip sayra siyen yarım paylarda. Niye okşamayan maşinalar kilip aldı, mına şulay. 21. asırda qozmasından şulaydı. Soğukunda şişmede elik-elikten yuğanlar. Şınlıkta bu ужасный tradisiya. Nerse bu sabah yar edip yaşlarını düşürgenler, matırlar tiginde jılı ide yatalar, tevfikmek bilen belişini aşap. Dürüsün günü aytkanda bizning yartı qoz yolmadı, qoytqış yuvabız. Şınlıqta. Bunda yılalar börüға tiyiş, ilik-ilikten şuşlay şişme su buylarına düşüp bitini qozlarını şaqaqanlar. Dürüsün günü aytkanda men qoz ol ide su bulmağan işin. Hazır bitini sular kirgen, şoňa görä men yılalarını bari tek tapşırırlar kelgende gine işleybiz diler. Mena qoz ömelerine bir kişiri turgan xатын qızlarыбыз. Biz kittik qoytırgan. Qoz yılasının tağın bir yılası var eken äli, ul qanat sıdırı diýip atalar. Hani yapaytığız äli, mena Qoyan kelgen yıla ol, nerse üçün biz anı hanişim apışı sıdırabız, nerseni anlata ol, nerse üçün kirek? Bu kanatını sıdırabız. Onun mına sıdırganların dige qozdun mamıgına kuşabız, ol minlerini bir kobarta. Bunu indi qozni subuyuna yorga çıkanda, yol boyu sibemiz kiresi yılda da qozlar köp bolsun, qozlar unsun işin. Şulay cemaat, düşmüşallar buldıra bu yılısıda özlerini ongan bulgan ikenlerini delillediler. Qoz meseleleştirişlerine şin konudan rahmet aytабыз. Mena mındı yılalar köbürek bolsun idim. Endi kilesi topçurda kimde qonaqta bulubuzny bilesiz kise bizni qarab baragız. Men Firuza Hamidullen sizning bilan sog bolaşam. Isen sog bolagız. Qoz rizig'inden şurtpa bering. Mena şulay. Ha maşinalardaki de yaşını koyabız da mena bundan jiyoklar zibe umutda. Men yudum. Qolgan 5 xатын kız qarab turdi. Mena şulay. Jurnalistni işlettiler bugün. Konakmak istedi. Üşümlet etme. Men normalный женщина. Я силю. Не надо.